Мен Хожиева Дилбер Фахразыевна, АПТС ветераны. Моякка язылырга килдим. Моякка ташламалы бәядән язылу бара икән аны, бик әйбәт булды. Мояк шул хәтле эчтәлекле чыга бит ул хәзер. Менә мин мояк яздырмыйча, мояк алмыйча яшәгән кешеләрне вообще аңлый алмыйм. Үзебезнең җирлектәге бөтен яңалыклар, республика яңалыклары, файдалы киңәшләр, шундый хәзер эчтәлеге бай моякның. Рәхәтләнеп укыйбыз, ярты ел язылырга тәкъдим итәм. Мин мәсәлән мояксыз тора алмыйм, үзем белгәннән бирле моякка һәм башка газетларга язылам. Без яшәктә әниләр шулай күлтәзерләр дип әйтик, миндә языла торганнар матбугатта. Шул коммада сеңеп калгандыр инде. Рәхмәт, шулай ташламалы бәядән яздырганыгыз өчен. Гыйбрәтле язмышлар, кызыклы фикерләр, бәхәсле темалар, баш эшләткеч сканвордлар, файдалы һәм кирәкле киңәшләр — буларның барысында бары тик Маяк газетасыннан гына белеп була. Хөрмәтле райондашларыбыз, искә төшереп китәбез. Ярты елга язылу бара. Аның бәясе 849 сум. 5-15 декабрьдә ташламалы бәядән 742 сумга язылырга мөмкин була. Редакциядә язылу буенча альтернатив пунктта эшли. Бу очракта газетаны биредән килеп алырга кирәк булачак. Язылу бәясе 480 сум. Күпләп язылган оешма предприятиеләргә илтеп бирү мөмкинлеге дә бар. Киләсе ел башыннан район газетасы игезгә килеп торсын дисәгез, хәзердән үк язылырга киңәш итәбез.